Малайлар һәм кызлар, сәлам! Сез бүген шаян рәссамда кунакта. Сезне дусларым белән таныштырырга рөхсәт итегез. Менә ак кагаз бите һәм төрле төсле бик матур буяу карандашлары. Алар рәсемне бизәү өчен кирәк булачак. Бер кара маркер, аның белән инде без белгәнегезчә рәсем ясарбыз. Бүген нәрсә ясарбыз икән? Әйдәгез, үзебезгә яңа дус рәсемен ясыйк. Ул жираф булсын. Минем арттан кабатлагыз. Түгәррәк ясыйбыз. Бу башы була. Менә булай итеп муйнын ясыйбыз. Жираф кашамаган дисезме? Ашыкмагыз, дәвам итәргә кирәк. Минем арттан кабатлап барыгыз. Гәүдәсен, аякларын ясыйбыз. 4 аяк. Ян яктан күренә торганнары озынрак, уртадагы аяклар аз гына кыскарак була. Менә шулай. Килеп чыктымы? Яхшы. Хәзер колагын ясыйбыз. Жираф начар ишетә диләр, чөнки аның муйны бик озын. Бу әлбәттә мәзәк. Ике колак арасына мөгез ясыйк. Жирафның да мөгезе бар икән бит. Әмма ул берәүне дә сөзми. Аның мөгезе матурлык өчен генә. Жираф чыннан да бик матур җан иясе. Хәзер танавын һәм күзләрен ясыйк. Күзләренә инде әлбәттә без нәрсәләр истибез? Дөрес, кирфекләр. Жираф шундый мөлаем, мәрхәмәтле булып күренә. Койрыгын да ясап куйык. Жирафның койрык очында чук ясарга кирәк. Жирафның аяклары бик көчле, ул көнгә берничә дистә чакрым юл үтә. Аякларына тояк ясыйбыз. Эшли алдыгызмы? Менә шулай. Тагын ниндидер үзенчәлеге бар бит әле жирафның. Муйны озын икәнен беләбез. Үзенә генә хас төсле ул. Таплары бар аның, әйдәгез аларны да төшереп куйык. Минем арттан кабатлап барыгыз. Башта муйнына, аннан гәүдәсенә. Таплар төрле. Минем рәсемгә ошатып ясарга тырышсагыз, тагы да шәп була. Шул чакта ул чын жираф кашар. Жирафны ясап бетердек. Хәзер Африкага җибәргә әзерлек. Сары карандаш алып, гәүдәсен, муйнын, койрыгын һәм аякларын буйыбыз. Сары төс жирафның саклану чарасы да ул. Африкада кыргый җәнлекләр күп, һәр даим сак булырга кирәк. Менә озын муйны жирафка иң биектәге агач яфракларын ашау өчен кирәк. Алары иң тәмлеләре. Бу ягында без ясаган тапларга керергә тырышмагыз. Алар башка төстә булырлар. Нинди төстәме? Соңрак әйтәм. Килеп чыгамы? Яхшы, хәзер инде колакларын буйыбыз. Менә шулай. Мөгезен, башын. Шулай. Чын жираф диярсең. Инде хәзер тапларга да барып җиттек. Саныйк әле, ничә табы бар икән? 1, 2, 3, 4, 15. Хәзер һәрберсен буяп чыгарга кирәк булачак. Коңгырт яки кызгылт сары карандаш алабыз. Бик чиста итеп буярга керешәбез. Бик шаян жираф килеп чыга. Инде исем кушарга кирәк. Ничек дип атыйк? Ярый. Жирафка исем бирүне сезгә тапшырам. Мин тапларны буяп бетердем. Жираф белән исәнләшә аласыз. Сәлам дип кычкырыгыз. Кызгылт сары төскә танавын да буяп куйык. Нинди шәп жираф булды. Тояклары буямый калдырганбыз бит. Аларын коңгыр төскә буйык. Беренә, икенә, өченчесе һәм дүртенчесе. Койрык очындагы чукны да онытмагыз. Колакларының уртасында шушук төскә буйык. Менә нинди шәп жираф барлыкка килде безнең. Үзе матур, мөлаем. Жираф әфәнде, исәнме? Жираф үлән белән дә туклана. Үләнне күп итеп ясыйк әле. Кара маркер белән дулкыннар ясыйбыз. Менә шулай итеп. Аларны яшел төскә буйыбыз.
Жирафка безнең үлән әзер. Рәхәтләнеп ашасын. Нәрсә дисез? Дөрестән дә, үлән җирдә үсә. Жирафка иелүе уңайсыз булыр. Әйдәгез әле жираф янына зур Африка агачы ясап куйыйк. Минем арттан кабатлагыз, башта өчен ясыйбыз, аннары кәүсәсен һәм ботакларын. Ботаклар яшел була. Сез дә яшел төсне табыгыз. Шуның белән буйбыз. Килеп чыктымы? Ә кәүсәсен коңгырт төсле итик. Ой, карандашым каядыр киткән. Кая соң минем карандаш? Менә таптым. Яхшы, Африкада һәр чак эссе була. Кыш бөтенләй булмый. Кояшны без зур итеп ясыйк. Ә болытларын аз гына. Тагын әле 2 кош та ясап куярбыз. Болытларны зәңгәр төскә. Бәлки әле алар икесе бергә кушылып безгә яңгыр да яудырырлар. Ә кояш жираф төсендә булыр. Димәк, сары. Әйе, сары якты кояш. Африкада яшәүче жирафны менә без шундый матур итеп ясадык. Ә шаян рәссам сезнең белән сау булаша. Очрашканга кадәр.